Исәмсез туры эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгенге тапшыруның төп темалары турында. Чалолылар коену сезонына әзер, пляжлар әзерме? Хәбәрчебез белдем. Шолдан ерак түгел Алабуга янында зур шүплек төзергә җыеналар. Шәһәр халкы каршы бу нисбәттән инициатив төркемдә төзелгән. Алар белән Ләйсән Ханова очрашты. Ялган номерлар белән кеше машинасында һәм исерек. Бүген Орловка бистәсендә 21 яшьлек егетне тоткарладылар. Контрафакт алкоголь күләме кимеми, Чаллы ялган спиртлы эчемлекләр белән сәүдә итүче шәһәрләр исемлегендә. Иҗади эшләр белән хозурланырга, тәмле уха татып карарга да өлгерделәр. Шәһәрдә балыклар сурәтләнгән картиналар күргәзмәсе ачылды. Коену сезоны әле ачылмады, пляжда ял итүчеләр саны көн сайын арта бара. Берәүләр рәсми булмаган ГЭС бистәсендәге үзәк тукталышы янындагы комлыкта, берәүләр шәһәр пляжында кызына. Шәһәрдәшләр коену сезонына әзер, пляжлар әзерме? Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Пляжны 31 майда гына кабул итәчәкләр, әмма эссе һава торышы булганга күрә шәһәрдәшләр коену сезонын ачкан инде. Бүген пляжда медицина хезмәткәрләре дә, коткаручылар да юк. Гомумән алганда пляж коену сезонына әзер дип белдерделәр хакимияттә үткән матбугат конференциясында. Апрель аеннан башлап биредән 20 машина чүп-чар чыгарылган, 15 машина ком китергәннәр. Спасатели будут работать. Пляжда 10 коткаручы 4 медицина хезмәткәре эшләячәк. Олар ярдәм күрсәтү өчен барлык җайланмалар белән тәэмин ителгән. Медикаментлар да, коткару жилетлары да җитәрлек. Азат Хисмиев балачактан пляжга йөрим ди, эсседән кутылуның башка чарасы юк. Шуңа сезон ачылганын көтеп тормадым ди шәһәрдәшебез. Ансыз булмый инде. Минем кыз да бәләкәй. Бу көннәрдә ул бүген юк монда, но бу көннәрдә Алла бирсә тоже киләндә монда бергә су киләбез. Яр буенда әле тагын дистәләгән шәһәрдәшебез ял итә, күбесе гаиләләре белән килгән. Сегодня тепло, хорошо. У нас сегодня бассейн тренировки отменили, поэтому решил тут покупаться. Да я думаю, нормально. Ну, холодноватая вода, конечно. Каждому, как говорят, свое. Я думаю, что еще рано купаться, вода все-таки холодная. Я пришла позагорать. Пляжда ял итүчеләр өчен эскәмияләр, кием алмаштыру өчен кабиналар, шүплек савытлары барысы да әзер. Беренче июньнән коткаручылар да эшли башлый. Алар ГЭС бистәсендәге рәсми булмаган пляжда да кизү торачак. Фәридә Сабирҗанова, Елена Камалова, Тимур Әхмәтнов, яңалыклар. Шәһәрнең иске өлешендә җылылык челтәрләренә сынауларның 2нче этабы башлана. 30 майдан алып 10 июньгә кадәр Зәп, Сидоровка, ГЭС һәм Мәләкәс аръягында кайнар су бирү туктатылачак. Беренче этапта үткәрелгән сынау барышында турбаларда төзексезлекләр ачыкланды. Шуңа күрә әлеге комплексларда кайнар су бирү 2нче тапкыр туктатыла. Төзекләндерү эшләре 2 атна эчендә төгәлләнергә тиеш, дип хәбәр итә Җылылык челтәрләре компаниясе матбугат хезмәте. Чаллыда зур шүплек булмаячак, әмма Алабугада аны төзергә җыеналар. Бу хакта безнең редакциянең кайнар элемтәсенә күрше каладан инициатив төркем вәкилләре хәбәр итте. Аның составында барлыгы 20ләп кеше мега шүплеккә каршы 10 меңләп имза да җыйганнар. Җирле хакимият исә мөрәҗәгатьләргә игътибар итми. Активистлар әйтүенчә, алар дистәләгән шәһәр район шүбен Алабугага китерәчәкләре турында үз каналлары аша белә. Бу проектның чынга ашуы Чаллыга ни белән яный? Урынга хәбәрчебез Ләйсән Ханова чыкты. Вот в данном месте планируется строительство мусороперерабатывающего завода, который приведет к той экологической катастрофе, о которой мы пытаемся донести. Халык фронты эксперты Оксана Ермакова сүзләренә караганда, шүп шкарту заводы Малореченский җирлеге янында булырга тиеш. Бу хакта рәсми рәвештә әйтүче юк. Тик Алабуга районында муниципаль аразур шүплек булдыруга каршы инициатив төркем оешкан инде. Кулларында район башлыгының республика президентына юллаган хаты да бар. Созданием межмуниципального полигона на территории Елабужского муниципального района 2 мусороперерабатывающих заводов, 10 муниципальных образований. На земельном участке площадью 30 гектаров. Земельный участок выделен и сформирован. Зур шүплек урыныннан ерак түгел Алабугада күп балалы гаиләләргә җир участоклары бүленгән. Юлның каршы ягында исә гамәлдәге полигон. Каты көнкүреш калдыкларын биргә алып киләләр. Шүп шкарту заводы булуга без каршы түгел ди инициатив төркем вәкилләре. Тик ул дистәләгән шәһәр һәм район өчен түгел, бер Алабуга өчен генә булырга тиеш. В общем-то, знали. Без зур шүплек төзеләчәге турында моның өчен җир бүленүе хакында очраклыгына белдек. Шәһәр халкы моңа бик борчылды. Булай да Алабугада экология торышы Татарстанның башка шәһәр районнары белән чагыштырганда 1,5 тапкыр начаррак.
Аксакаллар зур чүплек булдыруга каршы шунда ук мөрәҗәгатьләр әзерләгән. Район башлыгы Геннадий Емельянов һәм президент Рөстәм Миңнеханов исеменә хатлар юллаганнар. Тик әлегә безне ишетүче юк диялар. Ответил Мухаммедшин, что письмо, значит, рассматривается. Мөхәммәтшин җавап бирде. Анда безнең хатның каралачагын язганнар иде. Төрле министрлыклардан анык булмаган җаваплар гына килде. Барысы да сорауны җирле хакимияткә кайтарып калдыра. Күпме генә язсак та, материаллар җыйсак та, нәтиҗәсе юк. Зур чүплеккә каршы имзалар гына да 10 меңнән артык инде. Инициатив төркем составында 20ләп кеше. Малореченский Алабугадан нибары 10-15 чакрым ераклыкта урнашкан. Чаллы белән исә 2 ара 30-35 чакрым. Бу исә безнең шәһәр халкы өчен дә зур экология бәласе булырга мөмкин. В случае, если глава Елабужского муниципального района Алабуга районы җитәкчелеге чүп һәм калдыклар эшкәртү заводын төзү турында карарга килсә, Чаллы халкына да зыяны булачак. Чөнки 10 шәһәр дә шул якта урнашкан. Чүп тиягән машиналар барысы да Чаллы күпере Кама аша узып йөрергә тиеш була. Без Алабугада экологлар белән очраштык. Кама буе идарәсе белгече Гөлнур Сабирова сүзләренә караганда, шәһәрдә экология торышы канәгатьләнерлек. Көн саен мониторинг ясала. Соңгы 3 елда экстремаль рәвештә һаваны зарлау очраклары теркәлмәгән. Ә менә чүп һәм калдыкларны эшкәртү проблемасы актуаль диде ул. Тик бүгенге көндә махсуслашкан заводлар төзү турында рәсми карар юк. Проект строительства мусороперерабатывающего завода. Бүгенге көндә Алабугада махсуслашкан завод төзү мәсьәләсе каралмады. Шәһәр хакимияте һәм Татарстан хөкүмәте тарафыннан карарлар кабул ителмәде. Экология министрлыгына да бу хакта проект кертмәде. Әгәр проект тәкъдим ителә икән, беренче чиратта җәмәгать тыңлаулары оештырылырга тиеш. Без Алабуга хакимының кабул итү бүлмәсенә дә шылтыраттык. Секретарь матбугат хезмәтенә мөрәҗәгать итәргә киңәш итте. Алабуганың шәһәр советы депутаты Виталий Дерягин чүплек турында хакимияттә сөйләшүләр булмау хакында әйтте. В администрации никак этот вопрос не поднимается ни на одном заседании, ни на комиссии депутатской. Но какие-то выступления мэра были, там показывал что-то жителям там переработки пластмассы и так далее. Чаллы халкы зур чүплек төзү проблемасы белән очрашкан иде инде. Ул вакытта да шәһәр халкы каршы чыкты, инициатив төркемнәр оешты һәм нәтиҗәдә проектка нокта куйдылар. Хәзер чиратта Алабуга бу проблема биредә ничек хәл ителер? Монысын вакыт күрсәтәчәк. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллыда кайбер торак пункт җирләре сәнәгать зонасы дип аталачак. Бүген халык тыңлауларында торак пункт җирләренең бер өлешен икътисади максатларда кулланылучы җирләр исемлегенә керттеләр. Бу Россия президенты карарын үтәү өчен эшләнелә. Закон буенча нефть үткәргеч торбалар торак пунктта урнашырга тиеш түгел. Хәер, Чаллының нефть чыгарыла торган урыннарында булай да торак йортлар юк, төзелми дә. Халык тыңлауларында тәкъдим ителгән проект буенча да нефть чыгару җайланмалары торак пункттан 150 чакрым ераклыкта урнашкан. При проведении государственной экспертизы проектной документации. Дәүләт экспертизасы уздыручылар тарафынан һәрчак кисәтүләр ясалды. Алар федераль нефть үткәрүче торбалар торак пунктлары карады норматив буенча урнаштырылмаган диделәр. Ялган номерлар белән кеше машинасында һәм исерек. Бүген Орловка бистәсендә 21 яшьлек егетне тоткарладылар. Контрафакт алкоголь күләме кимеми, Чаллы ялган спиртлы эчемлекләр белән сәүдә итүче шәһәрләр исемлегендә. Иҗади эшләр белән хозурланырга, тәмле уха татып карарга да өлгерделәр. Шәһәрдә балыклар сурәтләнгән картиналар күргәзмәсе ачылды. Һәр вакытта баллы ризык яратам. Гадәттә бар ни сөйләшми, ләкин эссында барысы да мөмкин. Җир җиләкле медвежонок барни пирожные нибары 59 сум. 24 майдан 6 июньгә кадәр генә. Впервые в Казани состоится долгожданное выступление самого известного мотивационного спикера Ника Вуйчича. 30 мая. Татнефть-арена. Прикоснись к живой легенде. Билеты на официальном сайте lifejumping.ru. Отправляясь в дальний путь, грипп Ферон не позабудь. Без простуды и без гриппа можешь славно отдохнуть. Туры эфирдә яңалыклар чыгарылышы, без дәвам итәбез. Машина урлап төнгө сәяхәткә чыкканнар, җитмәсә йөртү таныклыгы юк, исерек. Бүген иртән Орловка бистәсендә 21 яшьлек егетне тоткарлыйлар. Аны кулга алырга чәчәкләр үсеп утырган клумба ярдәм иткән. Барысы турында тулырак алдагы сюжетта. Әлеге егетне хукук сакчылары иртәнге 5ләр тирәсендә Орловка бистәсенең яр буе урамында тоткарлый. 21 яшьлек машина йөртүче спиртлы эчемлекләр кулланган була. Хукук сакчылары биргән сорауларга төгәл җавап бирә алмый. Ваша машина? Нет. А чья?
Друзей? Друзей? Ну, знакомых. Не останавливали, да? Выпивали? Нет. А чем машина твоя? Не знаю. Ребят, спрашивайте. Машинада 15 һәм 18 яшьлек ике пассажир була. Күңел ачканнан соң алар өйгә 6-нчы маркалы Жигули машинасына утырып кайтырга була. Машина 62-нче комплекста урнашкан кибет янында тора. Зяб бистәсенә таба барганда аларны юл патруль хезмәткәрләре күреп ала. Машина урлаучылар качарга тели, әмма идарәне югалтып, автомобиль чәчәкләр үсеп утырган клумбага кирип китә. Хокук сакчылары егетләрне шунда тоткарлый. На данного водителя был составлен административный материал за управление. Исерек хәлдә автомобиль белән идарә иткән һәм ялган дәүләт номерларын кулланган өчен әлеге егеткә карата административ материал төзелде. Аны электротехниклар полиция бүлегенә озаттык. Машинаны махсус стоянкага илтәләр, хәзер аның хуҗасын эзлиләр. Машинаны урлаган өчен җинаять эше кузгатылырга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, Яңалыклар. Ялган аракы сатып алу куркынычы зур. Соңгы ярты ел эчендә хукук сакчылары 1700-гә якын склад, гараж кооперативлары һәм оешманы тикшерде. Нәтиҗәдә контрафакт спиртлы эчемлекләре җитештерү һәм сату очракларының шактый булуы ачыкланды. Бу хакта Татарстан Республикасы Эчке эшләр идарәсе хезмәткәрләре катнашында узган матбугат конференциясендә сөйләделәр. 2015 ел белән чагыштырганда быел алкоголь эчемлекләренең законсыз әйләнеше кимемәгән. За что задержан сейчас? За продажу алкоголя. Какого именно алкоголя? Водка, виски, что? Водка. Водку? Да. Количество какое? 10 ящиков. 10 ящиков? Сумму какую ты получил? Сумму какую получил? 72 тысячи, по-моему. 72 тысячи? Әлеге кадрлар ялган алкоголь сату белән шөгыльләнгән төркемне кулга алу вакытында төшерелгән. Полиция хезмәткәрләре мондый операцияны бөтен Татарстан буйлап үткәрде. Законсыз әйләнештән 128 мең литрдан артык спиртлы һәм алкоголь эчемлекләр алынды. Работа не прекращается. Тикшерү эшләре туктатылмый, агымдагы елда гына Эчке эшләр идарәсе хезмәткәрләре 9 меңнән артык тикшерү үткәрде. Аеруча күп ялган алкоголь очраклары теркәлгән шәһәрләр исемлегендә Казан һәм Леногорскидан тыш Чаллыда бар. Күптән түгел хукук сакчылары безнең шәһәрдә тиешле документлары булмаган алкоголь эчемлекләренә тап булды. Нәтиҗәдә 32 мең ярым литр ялган аракы әйләнештән алынды. Җинаять эше кузгатылды. Полицейские установили, что в набережных Челнах группа лиц... Полиция хезмәткәрләре 4 кешедән торган төркемнең Чаллыда ялган алкоголь продукциясын тарату фактын ачыклады. Тикшерү нәтиҗәсендә әлеге төркемнең эчемлекләрне Самара өлкәсеннән сатып алуы ачыкланды. 16 майда төркем Чаллыга яңа партия алып кайтты. Шул вакытта хукук сакчылары аларны кулга алды. Алкоголь белән бәйле җинаятләр арасында беренче урында ялган аракы ясау. Быел 57 мең литр аракы әйләнештән алынган. Икенче урында косметик лосьоннар, виски, текила, сыраны ялган юл белән ясау. Барлыгы 3 мең литр шундый эчемлек юк ителде. 2016 ел башыннан Татарстанда законсыз алкоголь әйләнеше буенча 93 җинаять эше кузгатылды. Айгөл Юнусова, Елена Камалова, Яңалыклар. Чаллыда парламент дебатлары узды студентлар арасында. Югары һәм һөнәри белем бирү йортларының иң яхшы спикерлары Нур яшьләр үзәгенә җыелды. Алар риторика һәм ораторлыкта сынашты. Студентлар арасында сәясәтче булырга теләүчеләр дә бар. Наша палата выступает за обязательное приравнивание диплома бакалавра к диплому специалиста. Студентлар арасында парламент дебатлар бәйгесенең финалына 4 команда узды. Алар медицина һәм политехник күллият, Казан федераль университеты һәм педагогия университеты студентлары. Дебатлар командаларга бүленеп узды. Бер команда хакимият ягында, икенчесе оппозиция яклы. Темаларны яшьләрне кызыксындырган сораулардан чыгып билгеләгәннәр. Тема дальнейшего трудоустройства наших студентов. Без Россия Татарстан студентларын эшкә урнаштыру темасын карадык. Югары белем турындагы дипломнар белән алар төрле түләү системасы булган эшкә урнашырга тиеш. Мондый фикер алышу студентларга тыңлаучылар алдында каушап калмаска, оратор осталыгын чарларга ярдәм итә. Бәйгедә катнашучы студентлар арасында сәясәтче булырга теләгәннәр дә бар. Во-первых, я в будущем обязательно стану депутатом Госдумы. Мин киләчәктә һичшиксез дәүләт думасы депутаты булам. Мин илдә яшәүчеләрнең тормышына зур игътибар бирәчәкмен. Үзем ашамыйча, йокламыйча халык өчен эшләргә әзер. Если говорить о глобальном что-то. Мин глобаль мәсьәләләрне шишәр идем, заманча технологиялар, нанотехнологиялар үсешенә игътибар итәр идем, техник белгечлекләр җитмәү проблемасын хәл итәр идем. Табиб һәм укытучы һөнәрләрен үзләштергән студентларның киләчәктә сәясәтче булу мөмкинлеге бар, чөнки дебатлар нәтиҗәсе буенча медицина күллияте һәм педагогия университеты студентлары җиңде. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, Яңалыклар.
Бүген Россия күләмендә эшмәкәрләр көне билгеләп үтелә. Һөнәри бәйрәмнәре белән котлап, республика президенты социаль шелтәрләрдә Татарстанның төрле сәнәгать өлкәләрен чагылдырган видеоязма урнаштырды. Һәм 10 июньдә Казанда узачак ачыктан-ачык сөйләшүгә чакырып калды. Эшмәкәрләрнең Рөстәм Миңнеханов белән очрашуы бизнес һәм хакимият проекты кысаларында тормышка ашырыла. Президентка 350дән артык сорау юлланган инде. Сораулар 27 майга кадәр кабул ителә. Моның өчен businessvlast.ru РФ сайтында теркәлергә яки rt@ombudsmanbiz.ru электрон адресына махсус гариза җибәрергә кирәк. Сораулар 8-843-203-44-17 телефоны аша да кабул ителә. Иртәгә Чаллыга республика эшкуарларының хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкиле Тимур Нагуманов килүе көтелә. Ул шәһәр мэры Наил Мәһдиев белән берлектә Татарстан Республикасы президенты каршындагы эшмәкәрлек советының күчмә утырышын уздыра. Көн тәртибенә Чаллыдагы реклама корылмалары базары һәм стационар булмаган сәүдә объектларын урнаштыру мәсьәләләре кертелгән. Шәһәрдәшләрне төрле милләт ризыкларыннан авыз итәргә чакыралар. Чаллыда милли кухня көннәре башланды. Бүгеннән кафе һәм рестораннар татар милли ризыкларын тәкъдим итә. 31 майга кадәр Сара Садыхова концертлар залы ашханәсендә татар, рус, итальян, үзбәк халык ризыкларыннан авыз итәргә мөмкин. Әлеге чара туклану өлкәсендә эшләүчеләргә хезмәт күрсәтү сыйфатын яхшыртуга һәм кулинариядә горыф-гадәтләрне саклап калуга юнәлтелгән. Пешекчеләр рецептлар белән дә уртаклашырга риза. Тутырылган каз, фруктылар белән балык ясалган, нәрсә каклаган балык, каклаган казлар, каклаган ат итләреннән җыелмалар ясадык. Пишмаклар пешерелгән, вак бәлешләр пешерелгән, дүртмешләр пешерелгән, пироглар. Картиналар галереясына килүчеләрне Уха белән сыйладылар. Бүген биредә Уфа рәссамы Александр Артамоновның үзенчәлекле күргәзмәсе ачылды. Картиналарның төп темасы зөя, андагы балыклар. Елга һәр вакыт балык тоту белән шөгыльләнүчеләрне үзенә җәлеп итә. Күргәзмә Россия Мәдәният министрлыгының академия проекты санала. Рәссам аның нигезенә салынган легенда турында сөйләде. В Свияге водилась летающая рыба. Зөя шәһәрендә оча торган балык бар имеш. Аны бер төркем балыкчылар эзли, тотарга тели. Билгеле булганча оча торган балыкларны тропикларда гына күрергә мөмкин. Легенда исә аның Зөядә дә барлыгын күрсәтә. Уфа рәссамына 6 шәһәрдәшебез дә кушылды. Проект буенча эш узган ел ук башланган. Рәссамнар остазлары белән бергәләп концепция әзерләгәннәр. Үзенчәлекле күргәзмә Чаллыда 1 ай эшләячәк. Бүгенге менә шулар туры эфирда Роза Хабибуллина булды. Иртәгә очрашканга кадәр.